Кулларына күрек алып, район жетекчилиги агачлар утырта. Бу эштә зәй урманчылары да ярдәм итә. Еш зәңгәр чыршу сентеләре шәһәр урманчылык бинасы территориясын ямьләп торачак. Район башлыгы җирлекле яшелләндерү һәркем бурычы булуын ассызыклады. Истәлеккә калсын, шушы зданиены ремонтлаганнан соң утырткан идек дип, кемнәрдер 10, 15, 20 елдан соң ала бирсә карарлар. Әйбәт итеп үссеннәр. Зәй урманчылыгы оешмасы 2 ел дәвамында капиталь төзекләндерелде. 26 октябрьдә тантаналы төстә бина кулланылышка тапшырылачак. Коллектив мөһим вакыйгага әзерләнә. Аның эшкә ягына түгел, тирә-юнедә яңартыла, яшелләндерелә. Урманнарны яңартуда урманчылар ел сайын зур тырышлык куя. Время выполняем. Посадка – это весенний период, 100% выполняется. Дополнение же этих посадок, потому что у любой посадки бывает, что отпад, этот как бы природный отпад, усыхание части высаженных сеянцев, саженцев. То есть мы потом их дополняем. Белгечләр киңәшен тотып, аның өстенә бар күңел җылысын салып, утыртылган зәңгәр чыршыларның үсеп китәчәгенә шик юк. Алар киләчәк буын вәкилләрендә сөендерәчәк әле. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.